Киләчәк яшьләр кулында. Илебездә, туган торган җирләребездә нинди үзгәрешләр, тормыш-көнкүрешне яхшырту өчен ниләр эшләргә кирәк? Бу мәсьәләгә ачыклык шушы көннәрдә районыбыз яшьләре күзлегеннән кертелде. Яшь гвардия Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Саба бүлеге Бердәм Россия Бөтен Россия сәяси партиясының халык программасына тәкъдимнәр җыю максатында яшьләр туры үткәрде. Чираттагы хәбәр. Алар максатчан да үз фикерләрен кыю рәвештә җиткерүчеләр дә. Бу Саба муниципаль районы каршында эшләүче яшьләр парламент әгъзалары, районыбыз җирлекләрендә яшәүче актив яшьләребез хакында әйтелгән сүзләр. Сабантуй мәдәни спорт комплексында оештырылган чара аларны кабат менә шул максат белән очраштырды да. Яшьләрне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Чарада яшь гвардияның Казан бүлеге әгъзалары да катнашты. 5 командага бүленеп районыбыз яшьләре 10 юнәлеш: мәгариф, сәламәтлек, экология, туризм, мәдәният, социаль ярдәм, төзелеш, авылларны, төбәкләрне үстерү кебек юнәлешләр буенча эшләде. Алда көтелгән сайлауларда өстенлек алып партиядә җиң сызганып эшләячәк депутатларга зур проектлар дәрәҗәсенә үсеп тормышка ашырылырдай гөзер тәкъдимнәр яшьләребездә байтак. Яшьләрне, балаларны мәдәнияткә тарту, аларның төрле сәләтле якларын үстерергә, шулай ук күбрәк кичләрен өйдә түгел, телефонда түгел, мәдәният йортына чыгып, анда күңел ачып, төрле уеннар уйнап, төрле түгәрәкләр белән шөгыльләнергә безнең төп максат. Сезнең теләгегез менә проблеманы шунда күрәсез. Менә моны ничек шишәргә соң? Сезнең шундый уйларыгыз бармы менә? Аның шишу юллары сезнең күңелдә бармы? Булат, бәлки син әйтеп берсәң. Яшь белгечләрен дә җәлеп түгәрәктер дип уйлыйм инде беренчедән. Менә уку йортын бетереп, именно шул авылга аны алып кайтып урнаштырып, инде бит аренда җирләре бар. Шуның белән җәлеп итеп эшләргә. Унда әле яб якты яшьләр чыкмый. Шуңа күрә вакытны озынайтырга кирәк. Хәтта җәй көне 12-гә кадәрме, кыш көне 11-гә. Әле яшьләр мәктәп балалары мәсәлән 9-нчы класста чыгасылар килә, ишләр хәзерләр, ул дәресләрне хәзерләнче унтыла, урамга чыгарга ярамый. Әзрәк кенә вакытны үзәртергә кирәк. Чөнки вакытны, чөнки кояш иртә чыга, тиз бата. Җәй көне якты дип әйтимме? Каникул вакытында инде кирәк тә шулай бит. Мөмкинлекләрне күбрәк эшләргә. Биредә авыл җирлеге шәһәр киңлекләре эчендә теләк тәкъдимнәр урын алды. Эш урыннары булдыру, хезмәт хакларын арттыру беркайчан да актуальлеген югалтмый торган мәсьәлә булып кала бирә. Эш башлаучы предприятиеләргә ярдәм итү, салым күләмнәрен киметү, яшь гаиләләргә аз процентлы торак алу мөмкинлекләре булдыру кебек тәкъдимнәр дә бар. Әлегә без бер предложение яздык. Ул инде безнең бензин һәм гомумән алганда инде топливога бәяләрне төшерү, аның өчен ниндидер чаралар күрергә кирәк инде. Шулай ук монда башка командаларны язган һәм карап китәләр безнең нәрсәләр безнең монда бар. Торак коммуналь хуҗалык ана бәяләрне төшерү мөмкинлеген карау. Шулай ук яңа гына эш башлаган предприятиеләргә ярдәм, эшмәкәрләргә моны инде аңлатып китерә кирәктер. Менә мәсәлән, без яздык яңа яшь индивидуальный предпринимательләргә, шәхси эшмәкәрләргә налогларны төшерү яки аларның страховой взносларын размерын киметү инде. Бүгенге көндә минем үземнең уйлавымча яшьләр өчен мөмкинлекләр бар, бары тик аңларга кирәк. Бүгенге көндә менә бездә бик каты әйтәләр бит инде. Кармак бирергәме яки балык бирергәме дигән шикелле тырышалар безгә балык бирмәскә, именно менә кармак белән шөгыльләнергә өйрәтергә. Бүген мәсәлән шулай ук Россия страна возможностей дигән проект нигезләрендә бик күп төрле проектлар эшлим. Мой первый бизнес дигән проект бар. Анда катнашып 1 миллион күләменә кадәр сум акча атып була. Шулай ук сезнең наставник булачак, сезне өйрәтәчәкләр. Шулай ук Лидеры России дигән проект бар. Төрле өлкәләрдә үзеңне күрсәтеп була. Син студентмы, политикмы, культура өлкәсендәме, төрле өлкәләрдә үзеңне күрсәтеп, шулай ук 1 миллион күләменә кадәр обучениегә акча атып була. Шуңа күрә бүгенге көндә мөмкинлекләр бар. Ләкин шуны аңларга кирәк. Бөтен кеше дә ул мөмкинлекләрне күреп тә бетерә алмый, табып та бетерә алмый. Әлбәттә, бигрәк тә бу инде авыл яшьләренә кагыла. Шуңа күрә без бүгенге менә бу предложениеләрне язганда күбрәк инде авыл яшьләре буларак авыл күзлегеннән карап язарга тырышабыз һәм инде безнең авыл тормышы шушы предложениеләрне кабул иткәч яхшыр дип ышанып калабыз. Актив яшьләр арасында укытучы булып эшләүчеләр шактый, шуңа да мәгариф өлкәсенә карата гозерләр тагы да катгыйрак. Кагаз эшен үзгәртергә, кагаз эше бигрәк күп
Күбрәнсенчә балалар эшләргә кирәк, балалар эшләргә вакыт җитми. Балаларына вакытлары җитми, барысында эшләре бик күп, үй эшләрендә эшләргә, аннан каладан бик күп каз эшләре. ВПРларга, МКРларга әзерләнергә кирәк. Күбрәк аларга физкультура да җитми, алар гел утыралар, аның сәламәтлекләре бетә аның белән. Менә гомумән дәрестә балалар белән аралашу җитәме укытучының? Җитеп бетми инде. Бөтенсе программасын эшләргә кирәк, барысында кагазын да карарга кирәк, балаларны да карарга кирәк, вакыт җитми инде барысына да. Бүгенге көндә инде безнең мәгариф өлкәсендә үсешкә барыр өчен мин саныйм инде менә бар күп гаиләләрдә бик талантлы, белемле балалар, чын укытучы булырга теләгән балалар. Әмма кемнеңдер анда мөмкинлеге булып бетмәскә мөмкин. Шуның өчен менә инде мин теләрим югары уку йортларында бюджет урыннарын булдыру. Садик яшеннән һәм инде гомумән гаиләдә әти-әниләр белән берлектә укытучы дәрәҗәсен, мәктәпнең дәрәҗәсен, аның уставына туры килер дә итеп шәхесне тәрбияләргә. Һәм инде шул вакытта бала инде укуында дөрес итеп укырга, психологик яктан дөрес тәрбияләнергә, һәрбер инде авырлыкны тиешенчә бәяли белеп, һәрбер дип әйтергә кирәк килеп туган ситуациядан чыгу юлын дөрес юллар белән таба белердәй, аның булырга тиеш киңәшчеләре дә, булырга тиеш яраткан укытучылары да, һәм инде үз белеменә нигезләнеп, ул гомумән үз яраткан профессиясын чын мәгънәсендә өйрәнеп бетеп, һәм инде киләчәктә дәген үзе балалар укытырда, я булмаса башка сферада теләп эшләрдәй шәхес булып үсәргә тиеш дип саныйм. Әйе, фикерләр, тәкъдимнәр җитәрлек. Аларның һәрберсе турында уртага салып та сөйләштеләр. Яшьләр катнашында мондый турлар 5 районда үткән. Сабадагысы соңгысы булды. Бу тәкъдимнәрне хәзер бер калыпка туплап тиешле адреска юлларга кирәк. Яшьләребезнең фикерләре бик җитди, бик киң фикер йөртәләр һәм аларның кайбер тәкъдимнәре бик ошады дип әйтергә кирәк. Инде шушы тәкъдимнәрдә безнең үзебезнең депутатларыбызга барып җитеп, нинди дә булса уңай якка ниндидер үзгәрешләр алдагы көндә күрербез дип уйлыйм. Мин инде районыбызның яшьләренә мөрәҗәгать итәм. Менә шушы яшьләр парламенты аша актив булып, җирлек башлыклары аша безнең белән элемтәдә булып, үзегезнең актив позициягызны безгә җиткереп, инде шушы тәкъдимнәрне без дә республикага җитәкчелеккә кертеп, алга таба бергә хәл итәргә теләктәшлек бар. Ахырдан актив яшьләребез ГТО нормаларын тапшырды.